Хәерле кич, Мөслим телевидениесендә яңалыклар чыгарылышы. Бүген сезне мин, Рәмилә Сәләмова, сәламлим. Узып баручы атнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Нәниләргә зур бәйрәм, Белем көне уңаеннан район мәктәпләрендә яңа уку елының беренче кыңгыравы чыңлады. Яшә, республикам! Мөслимлеләр Җөмһүрият көнен зурлап билгеләп үтте. Мөслим яшьләренә бүләк. Узган шимбәдә капиталь ремонттан соң Мизгел яшьләр үзәге ачылды. Ә хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бүген бөтен Россия буенча белем бәйрәме үтте. Мөслим районының 185 нәние дә тәүге тапкыр мәктәп бусагасыннан атлады. Бу бәйрәм бигрәк тә беренче һәм унберенче сыйныфка укырга керүче балалар өчен шатлыклы һәм җаваплы. Район үзәгендәге мәктәпләрдә бүген узган чаралар турында тулырак киләсе сюжетта. Чараның ачылу тантанасында Мөслим лицееның унберенче сыйныф укучылары тәүге тапкыр мәктәпкә килгән беренче сыйныф укучыларын җитәкләп керде. Беренче сыйныф укучылары белән танышыр өчен мәктәпкә кечкенә полицейский килде. Ул укучыларның мәктәп тормышы белән кызыксынды. Заманасы шундый, сораулар алырга ике укучыны китерегез. Беренче һәм унберенче сыйныф укучылары үзләрен белән таныштырды, әзерләгән флешмобларын тәкъдим итте. Чарага килгән кунаклардан тәбрикләүләр һәм район җитәкчелегеннән бүләк итеп, яктылык кайтарткыч значоклар кабул итте. Белем беркайчан да үзенең бәясен югалтмый. Һәрбер невостребованных знаний не бывает дип әйтәләр русча әйткәндә. Шуңа күрә белемне жадность белән алыгыз. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә дә чара бик күңелле үтте. Бәйрәм мәктәп укучыларының туган тел бию чыгышыннан башланды. Чараның иң матур һәм истәлекле өлеше беренче сыйныфка килгән 21 укучыны һәм 11 сыйныфка баручы 8 егет-кызны сәламләү. Чарага килгән Татарстан Республикасы Премьер-министры ярдәмчесе Тәүфит Хәмәдишин Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнехановның мөрәҗәгатен җиткерде. Хөрмәтле мөслимлеләр, кадерле укытучылар һәм мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре, укучылар, якты өметләр, балаларның һәм өлкәннәрнең елмаюлары, көтелгән очрашулар шатлыгы, иң мөһиме, белемгә омтылып, хисләре белән тулы зур бәйрәм уңаеннан тәбрик итәм. Мөслим гимназиясе укучылары фән олимпиадалары җиңүчеләре, имтиханнарда югары уңышларга ирешкән укучыларга бай. Киләсе уку елында да укучылар сынатмасын иде. Кадерле укучылар, белем алу ул зур тырышлык, зур үҗәтлек таләп итә торган шөгыль. Бу шөгыльне алуда кыю булыгыз, үрләргә, яңа уңышларга укытучыларыгыз белән бергә янәшә атлагыз. Бу көн укучылар өчен генә түгел, ата-аналар өчен дә дулкынландыргыч. Чарадагы әниләр һәм балаларның бердәм чыгышына чараның кунаклары сокланып карады. Минем инде менә 11 класска кыз бара. Аларга инде 11 классларга шулай ук инде яхшы иттереп укып, ЕГЭларын яхшы иттереп бирүләрен теләп калабыз инде. Шул чын күңелдән бәйрәм белән. 1 сентябрь белем көне. Бөтен укытучыларны, барлык укучыларны 1 сентябрь бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Укытучыларга авыр хезмәтләрендә зур уңышлар, түземлекләр бирсен. Балаларга ак юллар, сәламәт булсыннар, бишле билгеләренә генә укысыннар барсы да. Белем бәйрәменең иң көтеп алынган мизгеле беренче кыңгырау чыңлавын укучылар да, кунаклар да бик көтеп алды. Ике мең дә егерме өченче, егерме дүртенче уку елына Мөслим гимназиясенең беренче сыйныфка инде 63 укучы килә, 3 класс. 11 сыйныфка безнең 25 укучы. Әлеге уку елыннан медицина классы ачыла. 9-нчы, 10-нчы, 11 сыйныфларда әлеге өлкәдә тирән тел белемнәре алучы укучыларны без инде аерым класслар итеп җыйдык. Быел без 11 сыйныфка укырга барабыз. Әлеге ел безнең өчен бик җаваплы ел, шуңа күрә үзебезгә зур уңышлар телим. Сыйныф җитәкчебез Илшат Ильясовнага бик зур рәхмәтләр. Мөслим политехника техникумы укучылары өчен дә бүген яңа уку елы башланды. Политехника техникумы быел 75 студентны кабул итте. Студентлар да белем көненә җыелып, район башлыгының тәбрикләү сүзләрен тыңлады. Тантаналы чараларны концерт номерлары бизәде. Рәмилә Сәлимова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүген район үзәгендә генә түгел, авылларда да төрле чаралар узды. Олы Чакмак мәктәбендә химия, биология, физика өлкәсен колачлап, табигый фәнни юнәлештәге үсеш ноктасы ресурс үзәге ачылды. Мондый белем бирү үзәкләре районыбыз мәктәпләрендә 2019 елдан башлап ел саен диярлек ачыла. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе, Мөслим лицее, Мөслим гимназиясе, Күбәк, Михайловка һәм Татбүләр мәктәпләрендә эшләп киткән ресурс үзәкләре цифрлы гуманитар табигый фәннәр юнәлешендә үз эшчәнлекләрен алып бара. Заманча мәктәп федераль проекты кысаларында Олы Чакмак мәктәбендә эшләп китәчәк үсеш ноктасы ресурс үзәген ачарга район башлыгы Альберт Хуҗин, Татарстан Республикасы Премьер-министры ярдәмчесе Тәүфит Гамадишин килде. Алар яңартылган укыту кабинетлары белән таныштылар. Укучылар һәм мөгаллимнәр кунакларга кейсларның, яңа җиһазларның мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Ресурс үзәге капиталь ремонт үткәрелгән һәм заманча җиһазландырылган сыйныф бүлмәләрендә урнашкан. Чакмак мәктәбенең өч укыту кабинетына ремонтны Рәсим Шириев җитәкләгән Строймус җәмгыяте эшчеләре бик кыска срокларда сыйфатлы итеп башкарып чыкты. Шушы Олы Чакмак мәктәбе, 9 еллык мәктәбендә укыдым, белем алдым. Ну, язмыштыр инде, менә үземә быел Точка роста националь программасы буенча ремонт ясарга туры килде. Мәгариф илкүләм проекты кысаларында безнең мәктәбебездә үсеш ноктасы проекты гамәлгә ашырыла. Физика, химия, биология кабинетлары ремонтланды һәм яңа җиһазлар белән җиһазландырылды. Үзәкнең нәкъ менә белем көнендә ачылуы символик мәгънәгә ия. Аның җиһазлары тәҗрибәләр үткәреп, проект эшләре башкарырга, гомумән, белем офыкларын киңәйтергә зур мөмкинлекләр бирә. Биология һәм химия кабинетларына кайткан Точка роста буе программасы буенча кейслар биология, экология, нейрофизиология, химия буенча һәм бу кейслар эчендә бик күп приборлар, бик күп датчиклар бар. Бу приборлар, датчиклар белән эшләү теоретик яктан алган белемнәрне практик яктан ныгытырга мөмкинлек бирәчәк. Дәрәҗәле кунаклар укучыларга һәм залга җыелган әти-әниләргә изге теләкләрен җиткерде. Район башлыгы беренче сыйныфка баручы укучыларга бүләк тапшырды. Төпле белем алу өчен кирәкле кейсларга, проектор, ноутбукларга укучылар да, мөгаллимнәр дә бик шат. Без бик шат монда оборудованиелар кайтканга. Безнең класс үзебезгә ошады. Теге яклар да бик матур, бөтен лабораторияләр дә матур. Без бик шат. Заманча җиһазлар мәктәпнең материаль-техник базасын ныгытырга, укучыларга бүгенге көн ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек һөнәрләр сайларга ярдәм итәр дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Укучылар гына түгел, укытучылар да яңа уку елына төпләп әзерләнә. Россиядә 2023 ел укытучы һәм остаз елы дип игълан ителгән иде. Бу көннәрдә Салават Мухан төп гомуми белем бирү мәктәбендә остазларның әйтер сүзе бар дип исемләнгән искиткеч эчтәлекле очрашу узды. Очрашу кысаларында лаеклы ялдагы мәктәп җитәкчеләре һәм бүгенге көндә эшләүче директорлар тәҗрибә алышты. Чарадан репортаж Фәридә Ханетдинова сюжетында. Укытучы булып эшләү өчен сәләт тә, сабырлык та, акыл да, зирәклек тә, балаларны чын күңелдән ярату һәм тагын башка бик күп сыйфатлар кирәк. Салават Мухан төп гомуми белем бирү мәктәбендә узган очрашуда аралашу, фикерләшү нәкъ менә шушылар хакында барды. Элеккеге буын чор җитәкчеләре белән бүгенге буын чор җитәкчеләрен очраштырып, эш алымнары белән уртаклашасы килде. Менә алар ничек эшләде микән? Элеккеге чорда үзенең авырлыклары булган бит инде эшләүнең. Хәзер менә укытучылар кытлыгын кичерәбез. Ул да бик зур проблема булып тора. Чарага кунак булып килгән мәгариф ветераннарының һәрберсе очрашудан канәгать калуларын җиткерделәр. Алар элеккеге коллегалары белән очрашып, истәлекләрен яңарттылар, хатирәләрен барладылар. Бөтен яшьлек мәктәп бусагасында үткәч, мин инде хезмәт юлын 10 классны бетергәннән соң башлаган идем. Шуңа күрә мәктәп минем өчен бик якын. Бөтен күңелдәге булган ниләрне, истәлекләрне уятты. Бөтен коллегалар белән күрештек. Мәктәп, яңа мәктәп дигән сыман, ремонттан соңгы мәктәп белән таныштык инде, күрештек. Бик матур итеп мәктәпкә ремонт ясаганнар. Очрашуны Мәгариф идарәсенең милли мәгариф буенча методисты Нурания Шаймарданова әзерләгән һәм алып барды. Очрашуның иң үзенчәлеге шунда иде. Нурания Әсхам кызы һәр катнашучы, өлкән буын булсынмы, бүгенге чор директоры булсынмы, һәрберсе хакында матур фикерләр җиткереп, аерым осталыгын һәм сәләтен билгеләп үтте. Чыннан да безнең остазларыбызның әйтер сүзләре бар. Менә бүгенге директорларга һәм инде яшьләргә дип әйтик, менә шушы максаттан без бүгенге очрашуыбызны уйладык һәм инде бүген исән булган барлык мәктәп директорларын да чакырырга тырыштык. Чараны әзерләү һәм үткәрүдә Салавыз-Мухан төп гомуми белем бирү мәктәбе коллективы зур көч куйган. Шулай ук бүгенге директорлар составы да зур ярдәм күрсәткән. Бүгенге очрашу кирәк, кирәк чара иде. Чөнки элеккеге буын җитәкчеләре белән генә сөйләшеп, без үзебезгә тагы да яңа алымнар, белемнәр ала алабыз һәм киләчәктә уңышлы эшли алачакбыз. Шулай ук инде безнең менә ремонтланган матур якты бинабызны да халыкка күрсәттек. Мәгариф ветераннары һәм бүгенге хезмәткәрләр коллективы очрашуы һәркем күңелендә лаеклы урынын тапты, озак вакытларга җитәрлек истәлекләр калдырды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Узып баручы атна истәлекле чараларга бай булды. Август азагында республикабыз өчен бик мөһим көн бәйрәм ителә. 30 августта мөслимлеләр Республика көненә җыелды. Көн дәвамында Хезмәткә дан аллеясының яңа геройлары белән танышу, күргәзмәләр эшләде. Район мәдәният бүлеге хезмәткәрләре концерт куйды. Райондашларыбыз һәм кунаклар бу көнне рәхәтләнеп күңел ачты. Хезмәткә дан аллеясында быел да мәдәният, мәгариф, төзелеш, сәламәтлек саклау, авыл хуҗалыгы, энергетика тармакларында эшләүче, тырыш һәм намуслы хезмәтләре, укуда ирешкән матур уңышлары белән үрнәк райондашларыбызның фотолары урын алды. Тантананы ачып, район башлыгы Альберт Хуҗин мөслимлеләрне бәйрәм белән тәбрикләде. Үзенең тормышы белән барыбызга да үрнәк булган егетләребез, кызларыбыз. Сезне шундый олы дәрәҗә белән тәбрик итәм, хезмәтегез һәм менә үзегезнең районга булган шундый вкладыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Тәбрикләүдән соң ул фотолары аллеяда урын алган райондашларыбызга хезмәткә дан мактау тактасына кертелү турындагы истәлек таныклыкларын тапшырды. Бу көнне Мөслим районының мактаулы гражданины исеменә лаек булган мәгариф ветераны Тәскирә Низамова да хис-кичерешләре белән уртаклашты. Минем өчен бик зур дәрәҗә инде бу. Хезмәтемне күреп бәяләгәннәре өчен җитәкчеләрнең һәр башчасына да зур рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт барыгызга да. Мадиярова Айсылу Минвасил кызы 2018 елдан районыбызның 29 китапханәсе белән уңышлы җитәкчелек итә. Коллективның иҗади уңышлары яшь буынны һәрьяклап үстерүгә һәм тәрбияләүгә, авыл җирлеге халкының тормыш дәрәҗәсен һәм сыйфатын күтәрүгә, актив гражданлык позициясен һәм мәдәниятне үстерүгә уңай нәтиҗә бирә. Минем хезмәтемне шулай итеп зур итеп бәяләгән өчен коллективтагы кызларга бик зур рәхмәт. Кулга кул тотышып ничә еллар инде күпме грантлар отып районыбызны, үзебезнең китапханәбезнең данын республика күләм таратып зур эшләр башкарабыз. Мөслим лицееның 10 сыйныф укучысы Шакирова Алина Марат кызы да әлеге хөрмәткә 2022-2023 уку елында бөтен Россия һәм республика күләм фән олимпиадаларының муниципаль этабында яулаган җиңүләре, төрле фән бәйгеләрендә ирешкән уңышлар өчен ия булган. Бик шатмын, шундый зур уңышларга ирешкәнемә. Тагын да рәхмәтемне белдерәсем килә укытучыларыма, әти-әниләремә. Миңа шушындый зур таяныч булып торуга, тагын да киләчәктә зуррак уңышларга ирешермен дип өметләнеп калам. Хезмәткә дан аллеясында фотосы урын алган Лиана Исмагилова Мөслим гимназиясенең 11 сыйныфын бик яхшы билгеләренә генә тәмамлады. Район тарихында икенче тапкыр бердәм дәүләт имтиханнарының икесен 100 баллга тапшырды. Бүгенге көндә Казан медицина университеты студенты. Үземнең укытучыма Венера Гайсиновнага рәхмәтле мин, Ләйсән Фагимовнага рәхмәтле, әти-әниемә рәхмәтле һәм әбиемә. Аллеядагы чара тәмамлангач, кунаклар Зифа Басыйрова исемендәге район мәдәният йорты фойесында районыбыз һәм авыл җирлекләренең истәлекле фотоларыннан эшләнгән күргәзмә белән таныштылар. Күргәзмәдә һәр авыл җирлегенең истәлекле вакыйгалары, башкарылган эшләре турында фотолар урын алган. Мөслимнең мактаулы гражданины исем Тәскирә апа һәм Гөлфия апага бирелде. Хезмәткә дан тактасын ачтык. Анда инде безнең табибларыбыз да бар, гади эшчеләр дә бар, безнең балаларыбыз, әйбәт кенә укый торган балаларыбыз да бар. Бергә бердәм булганда матур иттереп яшәргә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Бәйрәм чаралары кич белән Кояшлы Ык ял зонасының кече амфитеатрында дәвам итте. Концерт район мәдәният йорты һәм сәнгать мәктәбенең бию төркемнәрендә шөгыльләнүче балаларның театральләштерелгән тамашасы белән башланып китте. 200 гә якын баланы үз эченә алган тамашаның төп эчтәлеге, әлбәттә, Татарстаныбызга дан җырлау, аны олылау һәм аның белән горурлану темасы иде. Чараны ачып, район башлыгы Альберт Хуҗин тагын бер кат бәйрәм белән тәбрикләде, котлау сүзләрен җиткерде. Җәйге чорда район үзәген төзекләндерү һәм яшелләндерүдә аеруча зур өлеш керткән балаларга район башлыгының рәхмәт хатларын һәм кыйммәтле конвертларын тапшырды. Мәйданга җыелган тамашачы мәдәният йорты егет-кызларының моңлы җырларын тыңлап ял итте. Мингазов татар кавер төркеменә кушылып рәхәтләнеп биеде. Көн дәвамында барган чаралар Мин яратам сине, Татарстан җыры ноталарына кушылган салют белән төгәлләнде. Күкләребездә бары тик бәйрәм салютлары гына атылсын, җирләребез тыныч булсын, дип таралды мөслимлеләр бәйрәмнән. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм көнендә тагын бер истәлекле вакыйга да узды. Әфган сугышы ветераны, өлкән прапорщик Алмаз Солтанов хөрмәтенә ул яшәгән йортка элмә такта кую тантанасы булды. Анда район башлыгы Альберт Хуҗин, килгән әфганчылар, локаль сугыш ветераннары катнашты. Тулырак Лилия Шәймиева. Арабызда сокланырлык, горурланырлык шәхесләр яши. Шуларның берсе Алмаз Солтанов. Алмаз абый тумышы белән күрше Азнакай районы егете. Хәрби хезмәтен 76-78 нче елларда Германиянең совет гаскәрләре хәрби частендә үтә. Афганда булган сугыш еллары ул бервакытта да безнең истән китми инде. Безнең хәтердә ул. Без аны үзебез белән соңгы сулышка хәтле йөртербез инде. Менә бүген бу вакыйга бик тетрәндергеч, бик шатлыклы вакыйга инде миңа элмә такта ачу инде. Минем әти Әфган сугышында 2 ел үзенең интернациональный долгын биргән. Шулай тагын озак еллар әтиле булып яшәргә язсын. Менә мондый олы мероприятиеләрне үткәрү инде ул район чарасында бик хөрмәт олы кешеләргә. 1984 нче елда контракт нигезендә Ерак Көнчыгышка хәрби хезмәткә китә. Чираттагы ялга кайткач, дусты яшәгән Чирмешән районының 30 Имәни авылына кунакка бара. Язмыш аны шушы авыл кызы Фәриха белән очраштыра. Матур гына яшәп ятканда, 87 нче елны Алмаз армиягә Афганистанга китеп барды. Әле ул вакытта безнең улыбыз тәүге авазын дөньяга салмаган да. Шул килеш мин Дальний Востокта торып калдым. Шундый елап та инде аласың ул вакытта, шундый күңелсез, бөтен кешеләрнең ирләре яннарында, балалары яннарында, ә мин шунда ялгыз калдым. Алмаз абый Әфганстан Республикасы Герат провинциясендагы Шиндан шәһәрендә урнашкан артиллерия полкында хезмәт итә. Аларның взводы Кандагарга азык-төлек, хәрби корал, ягулык-майлау материаллары илтә торган колонналарны саклап алып бара. Аралашкан кешеләр шулкадәр гади, ләкин төптәнрәк, әйләнебрәк карасаң, ул кешеләрнең шулкадәр матурлыгына, ул кешеләрнең эчке яктан, рухи яктан бай булуларына шаклар катасың. Менә бүгенге героебыз да үзенең матур хезмәте белән районыбызны яратып, булсын дип әйтеп матур хезмәт куеп яши торган, ләкин инде күңелендә утлар-сулар кичкән авырлыкны беркемгә дә салмыйча матур гомер иткән райондашыбызны бүген хөрмәтләдек. Тантаналы чарада Алмаз абыйны хөрмәт итеп килгән сыйныфташлары, сугышчан дуслары да шактый иде. Җылы теләкләрен алар сүз белән дә, җыр белән дә җиткерделәр. Алмаз Солтанов белән без бер тирәдә хезмәт иткәнбез, но дөрес, төрле вакытны. Мин үзем 82-84 тә, Алмаз Солтанов соңрак хезмәт итте икән. Мин реактивный полкта, ул артиллерийский полк, безнең бергә торалар ие. Һәр сугышчы ветераннарга үзләренең исән чагында шушындый такталарны, элмә такталарын кую бик урынлы, бик кирәкле дип табам мин. Менә шундый чаралар үткәргәнгә рәхмәт администрация башлыкларына, үзебезнең Афганстан егетләренә, шул утлы сугышларда йөреп кайткан чечен егетләренә. Хәзер инде менә беренче тапкыр такта ачканнан башлаган идек. Булмас, мөмкинлек булмас дип әйме. Хәзер инде менә исәннәргә такта ачабыз. Алмаз Солтанов хөрмәтенә куелган элмә такта аның батырлыгын, күркәм тормыш юлын һәркемгә үрнәк итеп күрсәтеп торсын иде. Лилия. Тагын бер сөенеч. Сөенечле хәбәр белән бүлешик. Узган атнада җирлегебез өчен көтеп алынган вакыйга үтте. Капиталь ремонттан соң Мизгел яшьләр үзәге янәдән үзенең ишекләрен ачты. Үзәкне ачу тантанасында Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры Ринат Садыйков һәм район башлыгы Альберт Хуҗин катнашты. Тантанадан безнең репортаж. Мизгел яшьләр үзәгендә ремонт февраль аенда башланды. Санаулы вакыт эчендә бина сүтеп җыелды дияргә була. Ремонт яшьләр үзәкләренә капиталь ремонт программасы нигезендә башкарылды. Яңа күлмәк кигән бинага заманча җиһазлар алынды. Кемгәдер озак булгандыр инде ул. Но безнең өчен ул бик тиз үтеп китте. Унлап бригада эшләде. Эшләнде инде демонтаж башта ясадык инде. Почти болай гына әйткәндә түбә генә калды. Сүтеп бетердек. Эчке эшләрен инде. Ну, заманча төзергә тырыштык инде проект буенча. Мөслимлеләр, Мөслим яшьләре актив булачак, бөтен булган программаларда катнашачакбыз һәм тәртипле, көчле, тату, туган илне сөендерә торган, туган илне күтәрә торган яшьләр булып үсәчәкбез дип. Үзәктә ремонт алып барган Таткоммунжилсервис җәмгыяте прорабы Радик Галиев, реновация архитектор-инженер компаниясе директоры Адель Мәүлетов, проектның баш инженеры Фәнис Гатиятуллин район башлыгының рәхмәт хатларын алды. Яшьләр сәясәтен үстерүдә күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Мизгел яшьләр үзәге директоры Зөлфия Фатыхова һәм белгеч Эльвира Заһидуллина, Форпост оешмасы җитәкчесе Илнур Сабиров Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрының рәхмәтенә лаек булды. Ул бина менә яшьләр өчен. Менә сез, яшьләр, монда көн саен килеп, төрле юнәлешләрдә катнашырга тиешсез. Шуңа күрә сезгә уңышлар, сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Күп кенә бүлмәләр юк иде. Мастер-класслар үткәрергә бик күп уңайлыклар бирәләр. Мәсәлән, безнең кухня, кухняда безнең мастер-класслар үтә. Бизәнү бүлмәсе, ул безнең өчен яңалык һәм аны яшьләр бик көтеп торганнар. Компьютерный зал бар. Ул яшьләрне инде кызыксындыра. Әлбәттә, шуңа алар бик тартылалар, көтеп торалар иде шушы ачылуны. Бик сөенделәр инде безнең белән мизгел ачылып киткәнгә. Бүген үзәктә күп функцияле ике зал эшли. Зур зал концертлар, утырышлар үткәрү өчен җиһазланган, экран куелган, кече зал яшьләргә адресланган. Биредә кино карарга, дискотекалар үткәрергә була. Мизгел яшьләр үзәге төрле проектлар тәкъдим итә. Алар мәктәп укучыларына һөнәри ориентлашырга ярдәм итә. Шуларның берсе визажист һөнәре белән бәйле. Грим студиясе шул максаттан ясалган. Ризык әзерләү буенча мастер-класслар өчен кухня да бар. Шулай да яшьләрнең иң яраткан урыны киберзал. Биредә берничә уен компьютеры, 3 PlayStation урнаштырылган. Мөслим яшьләре алар бик актив, гомумән, һәм инде менә төрле якларда ул волонтерлык та булса, ул студентлар хезмәт отрядлары да булса, творчество юнәлешендә дә төрле-төрле яктан андый мөмкинлекләр караганбыз. Яшьләргә яңа үрләр яуларга һәм туган җиребезгә намуслы хезмәт итәргә язсын, ә хөкүмәт программаларының дәвамлы булуын телибез. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба мәшһүр татар шагыйре, СССР язучылар берлеге әгъзасы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Харрас Аюпның туган көнендә 3нче районара шигырь язучылар фестивале узды. Бәйрәм шагыйрьнең туган авылы Түрештә башланды. Кунакларны район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Харрас чишмәсе суын авыз иткәч, шагыйрьне искә алып, аның каберенә чәчәкләр салдылар. Бәйрәм шагыйрьнең туган авылы Түрештә башланды. Кунакларны район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Харрас чишмәсе суын авыз иткәч, шагыйрьне искә алып, аның каберенә чәчәкләр салдылар. Тагын җыелдык Харрасның чишмәсе янына. Аның рухы районнан да, Түрештән дә, безнең милләттән дә китә торган түгел. Искиткеч шагыйрь. Һәм менә аның исеменә шушы фестивальнең үткәрелүе бу бик зур чара. Татар халкының иң күренекле шагыйрьләреннән берсе булган Харрас Аюп, чыннан да аның турында нәрсә әйтәсе килә. Олуг шәхес булып танылдылар, акладылар авыл өметен. Татарымның бүген горурлыгы зәңгәр күзле Түреш егете. Чараның икенче өлеше Иске Карамалы мәдәният йортында дәвам итте. Фестивальне легендар шагыйрь, мәхәббәт җырчысы Харрас Аюпның исемен мәңгеләштерү максатында Гөлназ Шәмси уйлап тапкан. Быел 150 кешедән имза җыеп, Мөслимдәге берәр урамга яки район үзәк китапханәсенә шагыйрь исемен бирергә дигән тәкъдимне дә район башлыгына җиткерделәр. Безнең җирлектә дә горурлыгыбыз булган язучыларыбыз, якташларыбыз бар. Харрас Әюп, Наил Әюп, Мөҗәһит абый Әхмәтҗановлар. Без инде алар белән чиксез горурланабыз. Инде менә бүген Харрас Әюпов хөрмәтенә шушы үткәрелүче чара да инде менә шушы безнең якташларыбызның горурлыгын тагын да арттыра. Ике ел рәттән фестивальдә 18 яше тулган һәркем катнаша алды. Моңа кадәр 50 ләп конкурсант булса, быел бәйгедә китаплары дөнья күргән, шигырь дөньясына танылган 15 кеше көч сынашты. Шагыйрь бәйгесенә Харрас Әюпнең бердәнбер сеңлесе Әлфия апа да килгән иде. Бик сөенеп килдем мондый фестивальгә катнашуыма. Үземнең 2020 елда китабым чыкты. Беренче күләмле китабым, аңа кадәр сайланма әсәрләрдә 3 җыентыкта инде минем шигырьләрем басылган иде. Соңгы елларда татар әдәбиятына яңа көчләр килү турында кайгыртабыз. Алар арасында бик кызыклы шәхесләр булырга мөмкин бит. Аларны ничектер барларга иде, якты дөньяга чыгарырга иде дигән фикер белән яшибез. Безнең Карамалда китапханә мөдире Гөлназ Шәмси башлап йөрүе белән менә шундый фестиваль инде 3нче ел үткәрелә. Димәк, инде бу традициягә кереп бара. Мөслимләр белән бергә бу көнне Актаныш, Сарман, Әлмәт, Минзәлә районнарының каләм тибрәтүчеләре дә иҗат җимешләре белән таныштырды. Мәртәбәле жюри составында язучы Факил Сафин, шагыйрәләр Миңзифа Әхмәтшина, Лилия Садриева булды. Бәйгедә беренче урынны Сарманнан Зөлфия Шәрипова алды, икенче урынга Лилия Шәймиева лаек булды. Сарманнан Әшрәфулла Зарипов өченче урынны яулады. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәлимова сезнең белән саубуллашам.